сынар диеп язмыш сынаганда, синең иңгә төште авырлык. Кайдан көчләр алдың икән әткәй шул сынауны үтә алырлык. Күпләр түзмәс иде, ә син түздең. Улым, кызым диеп яшәдең. Кыек караш, усал сүзлеләргә исең китсә, берни дәшмәдең. Әти генә түгел, безгә әни булдың. Кирәк чакта булдың ягымлы, сүзне кыска тоттың, үлчәп кенә. Атла дидең һәрбер адымны. Кырыс идең. Ул кырыслыгың көчлеләрне хуштан егарлык. Туры сүзең исә таш йөрәкләр җиргә ятып үксеп еларлык. Канат ярган нәни кошчык идем. Чыныктырып очар кош иттең. Талпындым да очар киңлекләргә туган нигеземнән очып киттем. Карашларың әти миңа дәшә. Әниең күрсә икән бүген аккош кебек тормыш гизгәнең. Шатлыгыңнан очып йөрер иде. Күрми китте синең үскәнең. Синдә кызым аның чалымнары. Атлап йөреш, йөрәк тибешең, гомерең генә озын була күрсен. Ал дөньядан үзеңә тиешен. Әти, синең сүзләреңнән яшәү көче алып үстем мин. Кешедән кимхур булмасын дип үстердең дә бит, әти син. Абый белән сиңа терәк булдык. Кай чакларда булдык сагышың. Безнең өчен яндың, көйдең, әти. Ник үзгәртеп булмый язмышын? Абый, җаным, тыңла әле сүзем. Кара, нинди кәләш булдым мин. Үсеп җитеп тормыш корсам да, җырлап йөргән шул ук сабый мин. Әнкәй, ишетәсеңме? Сиңа дәшәм. Сизеп торам, барын күрәсең. Балам, балакаем диеп миңа бүләк итеп гөлләр үрәсең. Шушы тормыш өчен рәхмәт, әни. Бердән берем минем, хәзинәм. Янәшәмдә булмасаң да бүген, синең алда әнкәй баш иям. Тормыш миңа сезне бүләк иткән. Ходаема чиксез рәхмәтле. Сезнең кызыгыз була алу да үзе бәхет бит ул, ни хәтле.